Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Halkımız tırmışında hem yaşayışındagi bir vakigalar bilen tanıştıruvimizni davam etamiz. Siz Tatarlar tapşırığın qaraysiz bugungi programmada. Milletdaşımız ismin yurtgan maktab. Мы помним Нагиму Абдуловну. Нам это все перешло через учителей. Они нам говорили много о ней. Tostubada Tatar muhtariyati. Itugan tilsinda bo'lgan inilakka gandagan yaroqqa gudib o'zim ham aytgan ankanna xodam. Dini yo'llarni o'tavganning yetmi. Imomning vazifalari u namoz o'tkazgani tugul, u majlislarga gina yurib tugul, u ko'proq shu xalq bilan, bolalar bilan, ulug' yoshdagi kishilar bilan ishlarga, g'aylalar bilan ishni olib borgan. Ijovda iftar oshlari. Ramazon oyi muborak oyi, Alloh subhanahu va taolo nishiga aytdi. Endi Qur'on ingan oy, ham Ramazon oyida kishilar endi albatta ko'payadi. Rahmat eshiklari ochiladi, masjidga yurishlarda ortadi, alhamdulillah. 18 yıl ijodda. Коллективына быйылғы январь айынан гына килдем. Коллектив миңа бик ошады. Нык якты йөзле кешеләр, эшли кызлар. Қазақстанның Ирак шексіз далларында урнашкан Кызыларда шәһәрендә татарлар күп түгел. 1000 тирәсе генә. Шуңа да карамастан алар арасында данлыклы, сәләтле кешеләр шактый. Әлеге шәһәрдә бик укытучы безнең милләттәшебез исемен йөрткән мәктәптә бар. Тулырак Таңсылу Насырова дәвам итәр. Кызылорда шәһәренең гади генә бер көне мәктәп линейкасыннан башланып китте. Каршыбыздагы мәктәпкә нигезне 1952 елда милләттәшебез Әхмәдиева Нәгыймә Абдул кызы сала. Шунда директор булып хезмәт итә. 2017 елда мәктәп аның исемен ала, биредә мемориал такта куела. Бүген дә Нәгыймә Әхмәдиеваны искә алу көне. Укучылар аңа багышлап шигырьләр сөйләсә, укытучылар җыр башкаралар. Линейкадан соң мәктәпкә кердек. Монда һәркем Нәгыймә Абдул кызына багышланган күргәзмә белән таныша ала. Истәлекле фотосурәтләрдә укучылар белән Нәгыймә апа үзе. Җылы хатирәләр. Әхмәдиева Нәгыймә Абдул кызы 1918 елның 5 мартында Казакъстанның иң төньяк җирендә Петропавловск шәһәрендә гади йөкче гаиләсендә дөньяга килә. Кичкенә чактан ук батыр булып үсә, татар мәктәбен тәмамлый. 1934 елны Җиде-Пулат педагогия институтына укырга керә. Югары уку йортын тәмамлаганнан соң 1936 елны Алматы өлкәсенең Подгорный авылында укытучы булып эшли башлый. Бөек Ватан сугышы башлангач, Нәгыймә апа Тыл госпиталендә яралы солдатларга ярдәм итүчеләрнең берсе була. Тыл заводында хезмәт итә, ә көндез балаларга белем бирә. 1945 елда Кызылордага килә, биредә шәһәр комитетында хезмәт итә. 1952 елда 112 санлы Кызыл Орда урта гомуми белем бирү мәктәбенең директоры була. Мәктәптә 1978 елга кадәр эшли. Бу җаваплы эшне Нәгыймә ханым тиешенчә башкара. Һәр укучысы хезмәттәшләре белән тыгыз элемтәдә була ул. 1957 елны Нәгыймә Абдул кызы Казак ССРның ат казанган мәктәп укытучысы исеменә лаек була. 1960 елда Ленин ордены белән бүләкләнә. Бүген Нәгыймә апаны хөрмәтләп искә алалар. Бу мәктәптә аның тормыш юлына багышлап интерактив дәресләр үткәрәләр. Яшь буынны бөек шәхеснең эшчәнлеге белән таныштыралар. Мы помним Нагиму Абдуловну. Нам это все перешло через учителей. Они нам говорили много о ней. Все хорошее. Она была хорошей женщиной, хорошим учителем. Мы помним Нагиму Абдуловну, будем всегда ее помнить и чтить о ней память. Так как она первый директор нашей школы, она очень хороший человек, хороший учитель, и мы ее никогда не забудем. Нагима Абдуловна великий человек. Я горжусь, что учусь в этой школе. Я много о ней слышала от учителей, от дедушек, бабушек. Нәгыймә Абдул кызы белем биргән укучылар үз һөнәрләренең осталары. Укытучы апаларын һәр чак җылы сүз белән искә алалар. Рәфкать абый Хафизов Нәгыймә апаның укучысы. Укытучысының һөнәрен дәвам иткән кеше. Бүген ул лаеклы ялда. 2003 елда ул монда килде. Шулга мен анда директор, мен иптәшем кабинетта утыра.
Ул давай отыр, бақайда кетме. Чай хазарла, кім келе? Валлах көріңіз. Чай ішіңіз. Бітісінде антмағыз школына. Булышығыз анаға. Келегіз мұнда. Дегем Абдулла, саат іш болды енді. Иге ал бағайық машина ба. Умалы мені де. Какас ұлым да мені жылыны школына бітірді. Ол анаға қызыл аттестатны өзі берді. Мәктәптә күп чаралар уза, укучыларны төрле яктан үстерергә омтылабыз ди мәктәп директоры. К столетию, к юбилею, к любому мероприятию, к дню рождения Нагимы Абдулловны всегда бывают классные часы. Мы выпускаем газеты, посвященные ей. Бывают встречи с людьми, которые общались с ней, которые знали ее. И часто мы вспоминаем ее. Нәгыймә апа Әхмәдиева гомере буе үзен мәктәпкә, укучыларына багышлый. Бүген ул барчабызның хәтерендә. Таңсылу Насырова, Татарлар, Кызылорда шәһәре, Казакстан. Казакстан шегендә урнашкан Төстүбә районында татарлар 3нче урында. Соңгы җан исәп нәтиҗәләренә караганда, милләттәшләребез 9% гына тәшкил итә. Татар тормышын җанландыруга үз өлешен кертүче җирле татар милли мәдәни мөхтәрияте. Муса Җәлил исемендәге мөхтәриятның үз йорты бар. Анда дуслык татар вокаль ансамбле, татар тел түгәрәге эшләп килә. Сабантуйлар, гармунчылар конкурсы, Тукай кичәләре үткәрәләр. Төстүбәдән Фирузә Әбсәләмова. Әминә Нуруддинова татар телен өйрәнү түгәрәге укытучысы. Әминә Кыдыс кызы озак еллар бу җирлектә табиб, эпидемиолог булып хезмәт куя. Татарстанда туып үскән, хәзер инде лаеклы ялда. Бу эшкә ул милләттәшләребез татар телендәге китапларны укый торган булсыннар иде дип алына. 15 кеше балалар белән бергә өлкән кешеләр дә атнага 2 тапкыр түгәрәктә шөгыльләнәләр. Itugan tilsinde bugan in eleko kandagam yaroka gudib uzim ham etkan enkenne hodam. Тукайның туган тел шигыре ылысы кешесенә дә телне өйрәнүгә нигез. Я хочу научиться говорить по-татарски, потому что у нас в семье все татары. Еще есть на телевидении канал Шаян ТВ, на русском Шутник ТВ. Мы с моей младшей сестрой Диной смотрим его по вечерам. Түгәрәккә иреп, телләрен камилләштерү өчен һәркемнең үз максаты. Татар теле мәктәптә кергәч, без татар хәрефләрен язуларын бик белмидек. Шуннан мәчеткә дә йөри башлагач, анда гарәпчә Коръән сүрәләрен укый башлагач, анда да яңгырашлары татар хәрефләре белән охшый. Шуңа күрә дә кирәк булды миңа татар түгәрәгенең өйрәнүе. Мәчеткә укырга йөрүдән тыш, дуслык ансамблендә җырлау өчен дә түгәрәк ярдәмгә килә. Мин татар автономиясының дуслык ансамбленә йөри башлагач, татар теле бик тә кирәк булды. Сүзләрнең тәрҗемәсен, хәрефләрнең укылышын белергә. Шуларны белер өчен мин татар теле түгәрәгенә йөри башладым. Әлбәттә, барысы да шума гына бармый. Проблемалар да җитәрлек. Китаплар, дәреслекләр җитмәү, методик әсбаплар булмау. Чөнки бик кыен шундый укытучы булмаган кешегә түгәрәкләр алып бару. Былай кешеләр йөриләр, 15ләп кеше йөри, шигырь бәйрәмнәре ясыйбыз. Аннан алар сорыйлар берәр кеше турында сөйләгез әле дип, үзем белгәнемчә инде кайсын интернеттан алып шуларга сөйләймен. Туган тел һәм Габдулла Тукайга багышланган әдәби кичә дә аларның уртак хезмәте. Программаны татар телен өйрәнү түгәрәге укытучысы Әминә Нуруддинова әзерләде. Һәм Тукайыбыз шигырьләрен аның укучылары укыдылар. Еракта маллар, яйса якында, сөйлибез төрле милләтләр хакында. Дуслык вокаль ансамбле оешканына 5 ел. Катнашучылар арасында иң актив вәкилләре эшмәкәрләр булды. Шәһәр татар иҗтимагый хәрәкәтенең ирешелгән казанышларының берсе татар ансамблен оештыру иде. Хуҗалар үз коллективларының концерт программасын тәкъдим итте. Төстүбә халкы бу очрашуны күптән көткән диярсең. Төстүбә районы татарлары мөхтәрияткә берләшкәненә дә 6 ел. Соңгы елларда милли тормыш күзгә күренеп җанланды.
3 сабантуй ясадык. Монда сабантуйлар ясаманнар 20 ел. Безнең зур эшләребездән гармунчыларның конкурслары 5 ел үткәрәбез. Безнең округта эшләгән эшләргә безне бөтенҗедә чакыралар, ансамблендә беләләр. Үзебез дә катнашып йөрибез. Төрле өлкәдә хезмәт куйсалар да, туган телгә мәхәббәт бер. Шуңа да Муса Җәлил исемендәге клуб татарлар карамагында. Мне предложили вот это здание. В 2015 году я потихоньку начал его возрождать. И что сейчас получилось, то получилось. Тыстуба татарларының чираттагы күмәк хезмәте районның Леневка авылында үтәчәк Сабан туена әзерләнә. Оренбур өлкәсенең Тыстуба шәһәреннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Дини юлларны үтәүгә ни җитми? Имамның вазифалары ул намаз үткәрү генә түгел, ул мәҗлесләргә генә йөрү түгел, ул күбрәк шул халык белән, балалар белән, олы яшьтәге кешеләр белән эшләргә, гаиләләр белән эшне алып барырга. Ижауда ифтар ашлары. Рамазан айы мөбарәк айы, Аллаһ субхана ва тааля ничек әйтә, инде Коръән ингән ай, һәм Рамазан айында кешеләр инде әлбәттә күбәя. Рәхмәт ишекләре ачыла, мәчеткә йөрүчеләр дә арта, алхамдулилла. 18 ел иҗатта. Коллективына быелгы январь айыннан гына килдем. Коллектив миңа бик ошады. Нык якты йөзле кешеләр, эшли кызлар. Мәчет дини йолаларны үтәү урыны гына, имам вагаз укучы һәм дога кылучы гына түгел. Төмәндә гыйбадәтханәләрнең җәмгыятьтә торган урыны хакында сөйләштеләр. Мохтаҗларга матди ярдәмнән бигрәк рухи таяныч кирәк. Дин әһелләре каршында мәчет нинди максатлар куя? Алдагы язмада. Традицион диннәр дәүләтнең социаль мәсьәләләрен хәл итү белән шөгыльләнергә тиеш. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин 2013 елда ук белдерде. Россия төбәкләреннән килгән дин әһелләре Төмән өлкәсе имамнарына социаль һәм хәйрия проектларын алып барудагы тәҗрибәләре турында сөйләде. Төмәндә яшәүче мөселманнарның да уртаклашырлык мәгълүматлары аз түгел. Себердә хәйриячелекнең нигезе нык. Төмән өлкәсе мөфтие 19 гасыр сәүдәгәре Нигъматулла Кырмышаковның эшчәнлеген мисал итеп китерде. Ул белем бирү белән шөгыльләнә, мохтаҗларга ярдәм итә һәм үзеннән соң архитектура ансамблен калдыра. Это помощь попавшим людям, это и призыв жить в мире и в согласии. Это через служение народу. Вот в примере нашего земляка Нигъматуллы Хаджи мы сегодня приводим историю, расскажем. Вот это все социальное служение, это работа в социуме. Җәмәгать эше белән мәчетләр көн сайын шөгыльләнергә тиеш. Намазларны уку һәм хутбәләр алып бару имам хезмәтенең бер өлеше генә дип ассызыклады Ялутыр шәһәреннән килгән Раил хәзрәт Мәхмүтов. Мәчеттә ул мәхәллә кешеләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән берничә проект булдырган. Аларның берсе бөтен Россиягә танылган Әбием дип исемләнгән проект. Лаеклы ялга чыккан ханымнар сату өчен түбәтәйләр тегәләр. Яшь буын белән тәҗрибә уртаклашалар. Шулай ук мәчет каршында Благосфера дигән гаилә клубы эшләп килә. Ул улысын да, кичесен дә берләштерә. Гаилә бергә мәчеткә бергә килсә, хатын белән ир балалар, әбиләр, бабайлар бергә шул мәчеттә, мәчетнең эчендә шул сөйләшеп, бергә эш, бергә ал барсалар, шул инде гармонично, татарча, белмим, гармонично развиваться итә шул гаилә. Җәй алдыннан мәчеттә балалар белән эшкә әзерлек бара. Ханты-Мансиб өлкәсе мөселманнары диния нәзарәтенең үз тәҗрибәсе бар. Биредә мәктәп, техникум һәм югары уку йортларында актив агарту эшләре алып барыла. Шәһәр халкы өчен дә мәчетнең үзендә дә дәресләр җәдвәле тыгыз. Безнең динебез ул шушы ярдәм нигезендә ясалган һәм ул һәр көнлек эш, ягъни һәрбер мөселман кешенең һәр көнлек булган эше, вазифасы. Һәм бу эштә шулай безнең үзәк диния нәзарәтебез Ханты-Мансийский автономный өлкәбезнең нәзарәтендә шулай ук бу эштә көндәшлек эшен алып бара. Бу юнәлештә бу юнәлеш әйтегендә төрле областларда тигелә, мәсәлән, бу яшьләр белән эшләү, мигрантлар белән эшләү,
төрмәдә утыручы кешеләр белән эшләү. Барлык проектларга матди ярдәмне мәчеткә йөрүчеләр күрсәтә. Алар әлегә әһәмиятле проектларга бик теләп кушылалар. Ярдәм хәйрия фондының 20 еллык тәҗрибәсе моның ачык мисалы булып тора. Оказалось, что столько много людей, которые хотят помогать людям. Фондның сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен үзенчәлекле белем бирү проектлары турында Лирия Кусайманова сөйләде. Хәйрия фонды чакыруы буенча Казанга бөтен дөньядан кешеләр килә. Алар Коръәнне Брайль шрифты белән укырга өйрәнәләр. Безгә килеп бер ай торып, шулай итеп өйрәнәсез. Коръән укырга и Аллага тапшырып инде образованиеларга, высшее образование аларга була бездә ярдәм фондында. Ярдәм Милли Ислам хәйрия фонды Төмән өлкәсенә хезмәттәшлек турында килешүне имзаларга тәкъдим итте. Әлеге килешү нигезендә Себердә яшәүчеләр белем бирүгә кирәкле, ягъни Брайл шрифтлы әдәбият белән тәэмин ителәчәк. Гөлия Садыйкова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән. Сынау, гафу итү, Аллаһы Тәгаләгә якынаю, аның рәхмәтенә ирешү айы мөселманнар уразада. Удмуртия мәчетләренә йөрүчеләр Рамазанда бермә-бер арта. Ижаудагы гыйбадәт йортларының өчесендә дә көн сайын ифтар табыннары корыла. Җәмигъ мәчетендә андый мәҗлесләр 2001 елдан алып гадәткә керде. Олы сынауда булган милләттәшләребез белән үз хәбәрчеләребез аралашты. Ураза тотучы Аллаһка тагын да якыная. Ижау мөселманнарының шактыйның күп сәгате гыйбадәттә уза. Рамазан ай алдыннан чиста мәчет акциясе игълан ителеп, шәһәр авыллардагы мәчетләрдә Удмуртиядә алар саны 26-га җитә. Өмәләр узды. Түшәм тәрәзәләре юлып, ишек аллары тәртипкә китерелде. Инде изгойда калепләр баклана. Мәчетләргә охшам намазына ук агыла башлыйлар. Уртак ният белән бер булып ифтар кылырга, тәравихка басарга. Күпчелек якын чит илләрдән килеп эшләүче мөселманнар. Үз милләттәшләребез күбрәк булсын иде дигән теләк бар. Субханалла, яшьләр киләләр. Яшьләр киләләр. Бу мәчеттә безнең картларыбызрак, яшьләр күбрәк. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Бик күп туганнарыбыз киләләр, садакалар алып килергә монда киләләр мәчеткә. Күбесе урысча сөйләшәләр, аңлабайбыз инде дип. Шуның өчен менә балаларны өйрәтергә кирәк иде инде хәзер. Дингә кердек, әлхәмдүлилләһ шөкер, үзебезнең телебезне саклап калдырырга кирәк иде. Мәчет ашханәсендә эш кайный, казаннарда аш пешә. Ашчылар, юратлар, ярдәмчеләре, хатын-кызлар. Көн сайын 500ләп кешене тукландырырлык ризык пешерәләр. Бөтен кирәк-ярак кул астында булганда бер кыенлыгы да юк диләр. Шушы көннәрдә пылау пешерер өчен электрга көйләнгән тагын бер олы казан кайтарылырга тиеш. Юратлар һәм хатын-кызлар өчен өстәлләр аерым залларда корыла. Табын бойда шул ук вакытта ураза тотучыга авырлык китерлек артык ризык та юк. Табын әзерләүчеләр үзләре дә уразада. Сәрия апага 75 яшь. Күптән инде ураза тотам, әлхәмдүлилләһ. Пенсиягә чыкканчы ураза тоткан инде, тотадырым инде. Көн җиңел уза, сизмәй дә каласың. Эш булганга. Көнбер күбек эшләйбез бит инде. Бик тату эшләйбез. 11 кеше булай эшләйбез, көн сайын инде сәгать 2дә киләбез. Ифтар табыннары көн сайын Ижауның 3 мәчетендә корыла. Аларда 1000ннән артык кеше авыз ача. Чыгымнарны мөселманнар үзләре күтәрә. Авыз ачыру көннәрен изгой башланган юк бүлешеп бетергәннәр. Bütün rızıklar təmin. Rəhmət yolsun. Oğurlarga bik һәйбәт эшләйләр. Үзәк мәчеттә бер көн авыз ачтыруга 35 мең китә диләр. Республиканың башка шәһәрләрендә дә күмәк ифтарлар гамәлдә. Рамазан айы мүбәрәк айы, Аллаһ субхана ва тәала ничек әйтә? Инде Коръән ингән ай һәм Рамазан айында кешеләр инде әлбәттә күбәя. Рәхмәт ишекләре ачыла, мәчеткә йөрүчеләр дә арта, әлхәмдүлилләһ. Намазларга килүчеләр дә арта. Бездә Глазов шәһәрендә инде бүтән уңайлыклар бар. Бездә уку залы кулланыла инде. Шул ук ифтар мәҗлесләре үткәрелә. Анда безнең кухняда бар. Кухняда бар мәчеттә ясалган бүтән оборудование, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде ашарга пешергә дә инде я учакта пешерелә инде билгеле урында җайланган инде. Бу елда элекке елларда шикелле без әлхәмдүлилләһ Аллаһның рәхмәте белән ифтарларны үткәрәбез. Көн сайын Аллаһ шөкер эшмәкәрләр дә өлеше керә. Күбрәк инде безнең гади халык кемнең савап аласы килә.
Алла шүкір. Машга районында бар Бишас авыллары, Сасмак авыллары, менә тирә-юньдә Алла шүкір, аларда да былтыр әгәр дә бер ифтар үткәргән булсак, быел инде күбрәк, мен әйтәм, әйдәгез, күбрәк оештырыйк. Менә Алла шүкір, Сасмак авылында иш мәҗлес үткәрү планлаштырылды. Можга шәһәрендә Рамазан айы кысаларында балаларның кул эшләреннән ярминкә оештырганнар. Керемнең 40тан бер өлеше мөселман мәдәнияте үзәге төзелешенә бирелә. Мәчетләрдә, вәгазьләрдә Рамазан айы фазиләтләре турында сөйлиләр. Хроник авырулары булганнарга ураза тотмау тиешлеген искәртәләр. Ә ифтар таравихларга килергә өндәп торалар. Авыру сәбәпле ризыктан тыелып тора алмаучылар да гыйбадәткә килә. Гаилә белән йөрүчеләр байтак. Ифтардан соң савыт-сабаны җыярга булышучылар табылып тора. Табыннар җыштырылып, аш-су әзерләүчеләр дә таравихка җитешә. Рамазан айы ярдәм айы ул. Таравихтан җыялүләрне, аеруча өлкән яшьтәгеләрне шәхси транспорты булганнар утыртып алып китә. Азат абыйны 5 ел инде Александр исемле туганы Изгойда мәчеткә үз машинасында йөртә икән. Үзе дә исламны кабул иткән. Мәчетләр саны да арта. Быел Удмуртиядә тагын 2 изге йортны ачу тантанасы көтелә. Ижадан Фәнзия Зияддинова, Татарлар. Мәдәниятебез искиткеч бай. Ул һаман да үсештә, яңарыш кичерә. Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллегендә 18 елга якын заман вокаль ансамбль эшләп килә. Алар төрледән төрле концерт, фестиваль һәм конкурсларда Урал татарларының мәдәниятен тәкъдим итәләр. Бүген әлеге төркем нинди иҗади планнар белән яши? Хәбәрчеләребез язмасында. Татарстан Республикасының даими вәкиллегендәге заман ансамбле чыгышын һәр вакыт яратып кабул итәләр. Төркем репертуары нигездә татар һәм башкорт композиторлары әсәрләреннән төзелгән. Үзешчән коллективларның составы һәр даим үзгәреп торса да, монда аларның кайберләре беренче көннән үк җырлый. Самый первый конкурс, в котором мы поучаствовали и заняли тогда лауреата в первой степени, это было в 2006 году. Я снова начала уже буквально с этого года, пусть не всегда получается, но все равно мне очень хочется. Я тянусь к своим корням, к языку и к песням. Мне душа очень тянется, и я очень рада, что снова влилась в коллектив, уже в новый для меня коллектив, уже много очень новых девочек. Мы все спелись, очень все хорошо и получается. Все талантливые, у всех сильные голоса, поэтому я очень рада. Ансамбльдә теләгән һәркем чыгыш ясый алмый. Җырларны академик башкару өчен ким дигәндә музыкаль белем һәм кино тоемлау сәләте кирәк. Ансамбльдә җырлаучылар сүзенә караганда, җитәкчеләре Зөләйха Сабирова бу яктан бик таләпчән. Һәм җырчылар аның ышанычын акларга тырышалар. Коллективына быелгы январь аеннан гына килдем. Коллектив миңа бик ошады. Нык якты йөзле кешеләр эшли, кызлар һәм, конечно же, аның җитәкчесе Зульфия Пагабдуловна, ул гелдә безгә булыша. 1963 елда Чиләбе мәдәният институтын тәмамлап, Екатеринбургка эшкә кайткан Зөләйха Сабирова ярты гасырдан артык балаларны татар җырларын җырларга өйрәтә. Заман ансамбль өлкәдәге иң атаклы коллективларның берсе. Төбәктә уза торган яраткан моңнар, Урал сандугачы һәм башка конкурсларда беренчелекне бирмиләр алар. Зөләйха Сабирова телевидение өчен күптәннән инде интервьюлар бирми. Ләкин бездә 2009 елда язылган архив материаллары бар. Үз чыгышым белән канәгать буларга тиешмен, чөнки алар бик әз генә әле менә 1-2 ай ярым гына дип тормасаң 3 ай гына әле шөгыльләнә башлауларына. Алар бит җырда сүзләрен дә белмиләр, аңламыйлар да. Менә шушы бинада миңәргә урын биреп, шушы балаларны занимация иттерергә, шөгыльләнергә рөхсәт биргәч, ул бик зур ярдәм. Быелның көзендә Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллегендә заман ансамбленең зур концерт программасы планлаштырылган. Татар җырының шын бәйрәме булыр дип көтелә бу вакыйга. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без сезне халкыбыз тормышындагы кайбер вакыйгалар белән таныштырдык. Алдагы көннәрдә дә исән-сау күрешергә язсын. Сау булыгыз. Татар журналисты булырга теләгән кеше, ул
мәктәптә беренче чиратта рус телен һәм рус әдәбиятын бердәм дәүләт имтиханы сайлап бирергә тиеш. Рус телен болай да бирәләр, әдәбиятны сайларга тиеш. Ягъни рус теле һәм әдәбиятны яхшы белсәң, син куеп куйган татар журналисты булып куясың дигән сүз. Бу бик абсурд әйбер инде. Бу менә бу бездә генә түгел, милли кадрлар әзерләнеп теләсә кайсы өлкәсенә кагыла. Филологлар, башка төр белгечләр әзерләүгә зур киртә. Милли журналистиканы үстерү өчен булдан килгәннең инде булган мөмкинлекләрне без файдаланырга тырышабыз дип әйтер идем мин.